Менә. Кая теләсәк шунда бара алабыз. Ни теләсәк шуны эшли алабыз. Бары тик бергә булырга кирәк. Без бер-беребезне караштырырга тиеш. Вәгъдәме? Вәгъдә. Tu sei l'amore, Бу иң күңелле җәй булырга охшаган. io son felice. Без бөтен юлларны гизеп чыгарбыз. Бар дөньяны әйләнербез. Sera Шәп булачак. arriva il Тик бер генә нәрсә борчый. О, туктале. Син дә моны күрдеңме? Беркем дә белергә тиеш түгел. Please don't take my sunshine away. Малайлар, аңламадым, сіз қайдан әлі?